Тамашачылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшыруы һәм сезнең белән мин Рәмилә Хәмидуллина. Бүген безнең чыгарылышның кунаклары яшь иҗади гаилә татар эстрадасы артистлары Артур Маузер һәм Лия Шамсина. Исәнмесез? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Артур, безнең сөйләшүне сездән башлап китик. Иҗатыгызда нинди яңалыклар бар? Белүебезчә, сез менә күптән түгел Дубайдан кайттыгыз һәм хәзер инде Татарстанда чыгыш ясый башладыгыз бит инде. Biz инде Эмиратта мен инде 4 ел яшадым. Әйе. Соңдан пандемия вакытында кайттым, өйләнештек, гаилә курдык. Аннары инде бергәләшеп киттек Дубайга. Анда эшләп, китер алдыннан безнең һәр вакыт шундый идея бар иде. Үзебезнең туган якта музыкадан башка ниндидер һөнәр белән шөгыльләнергә. Ул яки ресторан дип уйлаган, яки караоке дип. Ләкин дөрес юлга баскач, ислам юлына баскач, андый вариантлар атпали, чөнки ул хәләл түгел. Һәм безнең шундый менә Лиянең әтисе шундый идея бирде, хәләл чайхана ачырга. Без аны чайхананы шалда ачып җибәрдек тә, һәм инде менә Рамадан аенда ифтарлар үткәрдек. Безнең тулысынча иҗатка вакыт калмады. Көне буе, төне буе шунда без үзебез управляем да, үзебездән да идәннәрдә юабыз, соугыда. Һәм инде иҗат әзрәк туктады безнең. Шундый перезагрузка булды. Икенче һөнәрне бизнесны башлап җибәрдек. Һәм инде менә Аллага шөкер, хәзер без аны запустили, русча әйтмешле. Һәм инде әкренләп ала башладык шундый чаралар. Җырлар да язабыз, безнең студияда бар шулда. Һәм и с собой переносная студия. һәр вакыт. То есть всегда в творчестве, несмотря на реализацию каких-то других проектов, да, ведь, Лия? Да, конечно, без этого нам, артистам, никак. Без этого мы, можно даже сказать, если так гаснем, потому что это наше вдохновение. Ребята многие пишут, вот недавно ребят записывали молодых, мы, получается, закрывали тогда кафе где-то в 10 вечера, в 11 ехали на студию, до 3 утра сидели, записывали, но нам это нравится, мы от этого кайфуем. То есть у вас несколько сейчас направлений: звукорежиссура, кафе и творчество. Ну, пока күбесенчә вакытны безнең шул кафеда инде әлбәттә. Ләкин менә Дубайда иҗат ягыннан анда вообще теге дөнья әкияттә кебек яшисең, анда бөтен уровень жизни икенче, теге финанс ягыннан да икенче. Анда кайткач менә шундый һәр вакыт теләк бар иде, нәрсәдер параллельно иметь, музыка гына түгел, чтобы стабильный шундый доход белән. Һәм без аны башлап җибәрдек тә туган якта и киләсе елга Алла бирсә без үзебезнең сольный концертларны башлап җибәрергә уйлыйбыз. Бергә инде, икегез бергә. Только мы не будем как Артур Маузер или Шамсина дуэт, а мы как отдельные. Һәрберебезнең аерым блоклар булачак. Бергә дә әлбәттә җырлар булачак. Но в основном без менә үзебезне позиционируем как полноценные артисты. Шикелле кебек менә. Теге бергә генә түгел, чтобы һәр вакыт теге аерым, чтобы безне тоже белделәр, чтобы җырлар, хитлар булды. Ну, сезне инде тамашачы бит яхшы белә иде, чөнки Лиянең да, Артурның да моңа хәтле үзенең иҗади юлы бар иде. Менә сез бергә кавышкач, бу иҗади юл менә кайсы юнәлешкә китте, менә нәрсә үзгәрдеме? Что-то изменилось? Үзгәрде, без әлбәттә бергә җырлар эшли башладык. Килсен җыры туда безнең ул теге. Әлеге җырны нигә менә алырга булдыгыз? Әлфис Кыямов җыры бит инде ул. Сөйләп җибәрде татарча. Әйе. Это вообще одна из самых любимых песен моего дедушки, Роберт Танасович. И у него как раз был юбилей. Я долго думала, что можно подарить, потому что это человек, у которого уже все есть. И я решила выбрать эту песню, показала Артуру. Артуру тоже понравилось. Я говорю, давай споем, сделаем ее для Бабая. Мы ее сделали, начали делать, засели дома, писали. И в какой-то момент мы поняли, что она получается слишком крутой, чтобы ее спеть чисто в семейном кругу. И начали ее делать уже еще более качественной. Потом мы ее представили Бабаю, всей семье. И решили, что ее нужно выкладывать. Без аны чыгардык та, чыгару белән машинада барганда, Казанга, Чалдан Казанга барганда, җырлый, телефонга төшереп һәм выложили. Шуңардан соң ничектер вирусный видеога әйләнде. Бөтенсе WhatsApp'та җибәрә башладылар аны бер-берсенә. Соңнан уже без аны премия да алдык. Кайсы премияны алдыгыз әле сез? TMTV премиясын алдыгыз әле. Гомумән менә киләчәктә сезнең иҗади тандемда шушындый җырлар булыр микән? Ничек уйлыйсыз менә? Алла бирсә булачак. Без менә
минем әтиемнең яраткан җырларында минем эшлисем килә. Һәрвакыт менә бәләкәй чактан теге 90-нчы еллардан ук алар бергә җырлап, теге гаиләдә җырлаган җырлар. Алар бик күп менә ретро җырлар. Аларны менә шушы поколение белә, а яңа поколение инде уже белми. Чөнки алар теге качествосы да уже ул хәтле түгел. Шуңаларны яңартып, менә яңа поколениегә, яшь буыннарга җиткерәсе килә. Яңа сулыш өрәсегез килә инде, әйме? Ну, үзебезнең сольный җырларында эшлибез, үзебезнең. Русчада наивный лето җырын чыгарган идек без. Күптән түгелме бу? Бу без йөри башлагач бергә яздык без аны. Сегодня я приехала с моим прекрасным, любимым мужем Артур Мазерстакс! Где же он? Şişlerimden ziba bilgeler uykumdan uyatan hayırlı günler nimetler kızım diye yılmaya diye Һәм менә сез бит инде саксофонда да уйнап танылдыгыз дип әйтсәк була бит инде татар эстрадасында. Әлеге уен коралы да онытылмагандыр дип уйлыйм иҗатыгызда. Юк инде, әлбәттә онытылмады. Ну, саксофонда мин балачактан уйныйм бит инде. Минем высшее образование саксофон. Мин музыка мәктәбен бетердем, сәнгать көллиятын бетердем, консерваторияда укыдым, университет искусства. Минем, ну, высшее образование саксофон буенча преподаватель, руководитель оркестра. Һәм инде Дубайда да мин саксофон белән эшләдем. Минем саксофон эксклюзивный с камнями Сваровский. Шуңа күрә саксофон әлбәттә чакыралар менә әйтәм бит Рамадан аенда бик күп мәҗлесләр булды, бик күп чаралар чакырдылар, ләкин вакыт җитмәде. Хәзер инде менә ала башладык. Ну, без барыбер без менә хәләл юлдан барабыз һәм уже сайлап алабыз мәҗлесләрне теге элек мин клубларда да чыгыш ясыйм. Хәзер андый юк уже. Шуңа күрә без күбрәк хәзер әзерләнәбез үзебезнең концертларга. Киләчәктә алла бирсә шул концертларда гына тыңлап булачак. Әйе. Лия, сез һөнәрегез буенча кем булып укып чыктыгыз? Я еще учусь пока что, и учусь я на переводчика. Там английский, немецкий, китайский, испанский. Вот, у меня специалитет, 5 лет буду учиться, осталось уже 3 года, по-моему, 2-3 года где-то. То есть заочная форма обучения? Нет, очная. Очно. Да. Есть ли вообще в планах написать песни на других языках, там, допустим, не только на татарском и русском, но... Ну, вообще в репертуаре у меня есть свои песни, которые на английском языке, но я думаю, это хорошая идея, потому что... Вот именно авторская, да. Да, потому что и друзья Артура из Дубая, которые только на английском разговаривают, говорят, давайте, пишите на английском, чтобы были хиты. Без Дубайга бару белән, килү белән уже программа әзерли башлаганы инглиз телендә, менә шул современные хиты. Без уже анда бергә чыгышлар ясарга тиеш. Ну вот кайтып китәргә туры килде. Шуңа күрә алла бирсә безнең планда барыбер монда менә үзебезнең кафеда управляющий куеп, кышларын зималать Дубайга йөргән. Яхшы планнар. Артур, сорамый булдыра алмыйм инде, менә әтиегез вафат булганга
Күпме вакыт үтте инде хәзер? 1 елдан артык үтте. 1 елдан артык. 19 елның 21 декабрендә. Менә әтиегезнең истәлегенә багышлап берәр иҗат кичәсе үткәрү нияте менә бармы? Алла бирсә, үзебезнең менә шул концертларда обязательно булачак өлеш, блок Әйе. булачак. Әтигә башланган, вообще туганнарга багышланган. Һәм инде минем ну, минем вот, ну, и в творчестве, и в жизни огромное влияние миңа әти эшләде. Бөтен яктан воспитаниеда миңа әти бирде. Әни дә инде әлбәттә. Менә иренең нинди обязанностьлары бар, аларны барысы да әти миңа өйрәтте һәм самый лучший взял мен әтиемнән. Могу Һәм инде подтвердить. Һәм инде әлбәттә мин әтиемә бик нык рәхмәтлемен. Һәм андый кеше вообще минем тормышта очраткан да юк. Һәм әлбәттә булачак концертларыбызда да. Аерым өлеш инде аның Аерым истәлегенә аның багышланачак. яраткан җырлары белән, яраткан көйләре белән. Һәм бүген менә сез Әлмәт шәһәренең паркында чыгыш ясыйсыз. Гомумән менә монда нинди хисләр белән килдегез? Әлмәт шәһәрендә сез ничәнче тапкыр? Сезнең инде булганыгыз бар иде Элвин Грей командасында чыгыш ясаганда. Алар белән килгән бар. Әйе. Ну, әлбәттә, шул элек чакыралар иде тоже төрле мәҗлесләргә. Без монда ашыга-ашыга килдек. Без потому что идем шул кафеда, безнең эш, инде обед вакыты, обедтан соң тиз генә чаба-чаба килдек. Ну, әлбәттә, шәһәр бик матур бу, интернетта да күзәтеп торабыз. Хәбиб Нурмагомедов килгән. Әйе. Җаны күрдек. Аллага шөкер. Һәм Әлмәттән чыккан күп менә дуслар да, бизнесменнар да алар белән аралашып торабыз. Родственники у меня с маминой стороны, очень много кто в Альметьевске живет, поэтому это как для меня второй дом. То есть частые вы гости в нашем городе? Ну, по возможности уж стараемся, но приезжаем сюда как уже почти домой к себе. Ну и, наверное, можно вот сегодняшний ваш концерт назвать даже такой своеобразной репетицией перед гастрольным туром, да? Без менә, Я думаю. Долго об честно. этом разговаривали и если думали. честно, без даже, ну, аларга планда юк иде шундый концертлар. Әйе. Чөнки үзебезнең сольный концертларны башлаганда без анда нык әзерләнәчәкбез. Әйе. Бик шундый профессиональ музыкантларны җыячакбыз, үзебезнең идеялар бар. Вообще менә татар эстрадасы направлениесе булмаячак, ул тулысынча икенче направление булачак. Һәм шуны туплап әзерләп бетергәч кенә без концертлар башлыйсы килгән иде. Но монда менә Линаның туганнары, дуслар настояли да. Шуңа Сезнең күрә күрәселәре килде инде безнең Әйе. шәһәребездә. Вообще, бу безнең беренче концерт по сути. ну да. А Демәк, премьера белән сезне бүген. Әйе бит? Можно, Ну, я шла можно так сказать. Вообще, каждый год мы с моей командой приезжали сюда 1 июня, делали концерт для детей. Я собирала лично всю команду вместе с мамой. Это уже стало просто какой-то традицией, и поэтому нам позвонили, ну что, будете выступать? И я понимаю, что это уже как родное стало, поэтому такие согласились, ладно, давайте сделаем что-нибудь классное, зажжем.
вообще еще вот цели перед собой ставите, как молодая семья? Конечно же, Балалар. Балалар. Ну, башта мында башлап җибәргәчләрне и концертларны булдырырга һәм киләчәктә балалар турында уйлыйбыз инде. Ну, мин үзем минем яшем дә бар. Хәзер мин вот Ли турында уйлыйм. Әзрәк ял итсен әле ул бала гына бит. Лия моның белән килешәдер инде әлбәттә. Әлбәттә, әлбәттә. Әле укытта бетерәсе бар бит. Да, с учебой, если что, порешаем. Без сезгә киләчәктә иҗади уңышлар телибез. Һәм сезне тагын кабат Әлмәт сәхнәсендә күрергә насыйп булыр дип уйлыйбыз. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Sevgilim koyuşum etkeyi şekerini giybol. Oh, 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 yakın sizlerim etkeyi şekerini giybol. Yaktığım olsun, ilim olsun, gönlü göz gözlerim. Durmuşumda yaktım ayak etkeyi erkeği sözlerim. Oh, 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 sevgilim koyuşum etkeyi şekerini giybol. Oh, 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 yakın sizlerim etkeyi şekerini giybol. Oh, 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 sevgilim koyuşum etkeyi şekerini giybol. Oh, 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 yakın sizlerim ne bulsa da yazmışım da yine şimdi iki yar İğnemde iki konadım etki şeker erkeği bol. Шуның белән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.